Татарстан Ауыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы вәкиле катнашында бүген район комиссиясе хуҗалыкларда техниканың язгы кырышларына әзерлеген тикшерде. Гадәттәгечә ул Союз Агро җәмгыятеннән башланды. Объем работы ждет нас. Вот сегодня выносим удобрение, завтра уже 3-4 агрегат на оборнование, послезавтра уже на посев. Просто душа радуется, когда мы видим ту технику, которая была приобретена в последние годы в этом хозяйстве. Огромное спасибо Наилю Ильфатовичу Маганову, нашему депутату Хамадиеву Рустаму Навиуловичу, что уделяет такое огромное внимание нашему району, непосредственно вот этому хозяйству. Огромное спасибо нашим специалистам, механизаторам, руководителям, которые подготовили, и как мы видим сегодня, подготовили к осмотру комиссии всю свою технику. Но на такой технике плохо работать нельзя. Посмотрели технику, молодцы, очень большой вклад сделали в подготовке техники к весенним полевым работам. Очень большой труд, объем работы. Башка хуҗалыкларда да инде техника әзер, басуларда эш кайный башлаган. Безнең район буенча 43 мең гектарда бер төкле хузаклы культуралар чәчеп чыгасы бар. 15 мең гектар мәйданда 13 мең гектар мәйданда техник культуралар һәм 15 мең гектар мәйданда төрле азык культуралары чәчү планлаштырылган. Җегетләрнең кәефләре яхшы. Табигатьтә безгә уңай тора. Инде басуларда эш кайный башлады. Культураларга чәч ашлама кертәбез, тормыйбыз, зәпкә тормыйбыз һәм шушы көннәрдә инде без инде чәчүгә, иртә арпаларны чәчәргә дип чыгарга планлаштырабыз.